Кадерле балалар, бүген 1 июнь балаларны яклау көне. Шушы бәйрәм белән сезне котлап, бер шигырь укымакчы булам. Без табигать баласы. Рәсем ясыйм ак кәгазьгә, төсле буяулар белән. Юлбарысны ясап куйдым, төлке, куяннар белән. Рәсемемдә тышкан белән аю бии бергәләп, бал кортлары очып йөри, канат җилпи күбәләк. Мәтәлчек атып уйныйлар, мәче, кирпе, арыслан, ташбакалар, пыр туздырып, атлар белән ярыша. Рәсемемдә кошлар сайрый, чикерткәләр сикерә, балык малайлары белән күлдә кәҗә су керә. Үзе кадәр йөк күтәргән бер кырмыска малае, маймыл аңа караганда кашып тора маңгаен. Үземне дә, дусларны да сыйдырдым мин рәсемгә. Юан гәүдәле булса да, сыйды хәтта рәсим дә. Ак кәгазьгә сыйган кадәр ясагачтын барсында, без табигать баласы дип яздым рәсем астына.